Зульфия Камаловадан яңа альбом Әлфия Авзалова иҗаты заманча аранжировкада 30 август көнне Казан Кремлендә Тат Культ Фест халыкара фестивале гөрләячәк. Анда кемнәр катнаша? Алдагы репортажда. Хәзер биредә суык, шыксыз һәм бик тыныч, әмма 30 август көнне Казан Кремлендә кызу булачак. 30-дан артык музыкаль чыгыш, театр һәм кино карау, балалар һәм өлкәннәр өчен төрле мәйданчыклар, туклану зоналары һәм интерактив программа көтелә. Бер көнне буйлы. Менә тамашаның хедлайнер Австралиядән Зульфия Камалова Тат Культ Фестка ул быел яңа музыкаль альбом белән килә. 6 көн ярату дип атала. Мин бик яратам. Минем тамашачылар монда бар, алар мине яраталар. Шуңа күрә мин бик шат киләм, бик канәгать. Сүзләре Йолдыз Миңнуллинаныкы, ә музыкасын Голландия гитаристы Михиль Халландер белән язалар. Поделиться восторгом. Бу Тат Культ Фест фестиваленең чиратагы хедлайнеры Марат Татурас 15 музыка коралында уйнап зур кинопроектлар өчен көйләр яза. 30 август казанлыларны электрон музыка белән сөендерәчәк. Барлыгы 15 мәйданчык, 3 музыкаль сәхнә. 30 август Казан Кремлендә татар музыкасын заманча форматта ишетеп булачак. Мәсәлән, менә шулай. Тат Культ Лаб музыкаль лабораториясе нигезендә оешкан Нью Моң төркеме егетләре көйне хәтта кәхвә савыты белән шикәр кабыннан да чыгарып була ди. Әлфия Авзалова җырларын заманча аранжировкада да ишетеп булачак. Без чит ил музыкасын тыңлыйбыз, аның битендә сүзләрен аңламыйча, музыкасы безгә ошый. Нәкъ шул максат белән дә без үзебезнең татар музыкасын яхшылап итеп, сыйфатлы итеп, башка илләргә дә танытырга тиешбез. Айгөл, Тараф Бенд, Гөлназ Батталова дистәләгән башкаручы көтелә. Шунда ук театраль зона һәм кино карау мөмкинлеге, Шаян ТВ каналыннан балалар өчен интерактив һәм күп санлы күргәзмәләр. Әлбәттә, фестивальгә керү бушлай. Көндезге 12-дән алып без барлык кешеләрне көтеп калабыз. Айгөл Бәдретдинова, Андерсон Тальцев, Яңа гасыр.